Район башлыгы Альберт Хужин, район авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев агрофирмалар һәм фермер хуҗалыкларында булып эш барышы белән таныштылар. Нәрсә күзгә ташлана бүгенге көндә менә инвесторларның безнең эшчеләргә булган карашы җылы бокслар. Инде хәзер менә урамда, салкында теге туңа техника ремонтларга кирәк түгел. Комбайннар ремонтлый торган боксларда, КАМАЗлар, тракторлар, чәчкечләрне ремонтлый торган бокслар, алар инде җылытыла. Анда менә нормально киенеп, инде мотор иттереп эшләргә була. Туганьяк агрофирмасының техниканы саклау һәм ремонтлау базасы тулы бер завод территориясын хәтерләтә. Базада бүген тракторлар һәм КАМАЗ машинасына төзекләндерү үткәрәләр. Төзекләндерү өчен кертелгән техниканы сүтү, авыр җиһазларны алу һәм кую өчен дә, сүтелгән җиһазларны юдыру өчен дә душка хәтле бар биредә. Бина җылы, чиста һәм якты. Җәйге чорда урып җыюда эшләгән механизаторлар бүген барсыда техника төзекләндерү һәм тагылма коралларны карауда эшлиләр. Туганьяк агрофирмасына килдек. Без инде бу комплексны теге ачканда булдык. Менә булай булачак дигән әйберләрне күп ишетергә туры килде. Бүген инде үз күзебез белән күрдек, бу цех ничек эшли. Шулай ук беренчедән инде әйтеп китәсе кирәк чисталык. Икенче яктан менә тәгәрмәч даже КАМАЗларны ремонтлыйлар, алар тәгәрмәчне дә кул белән күтәреп, ничектер лом белән каярга кирәк түгел, бөтен әйбергә үзенә кирәкле станогы бар. Туган яклылар һәр вакыттагыча беренчеләрдән булып техниканы әзерлек сызыгына кую өчен тырыш хезмәтләрен куялар. Димәк, кыр эшләре башлануга хуҗалыкларыбыз барса да әзер булыр дигән өметтә калабыз. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.